вторая работа в театре Камала. Первая такая цель и эмоция была выразить такую монументальность. То есть это пространство сразу после прочтения текст подсказывает. И текст подсказал, и в дальнейшем при общении с режиссером мы поняли, что это должно быть очень такое, с одной стороны, монументальное, с другой стороны, очень закрытое пространство. И поэтому у нас возникло вот то, что сейчас вы видите на сцене, это часть дворца. И вот с такими вот ощущением дворца и закрытого пространства. В этой истории очень понятны человеческие взаимоотношения. Эти человеческие взаимоотношения как были там 200 лет назад, как были там 500 лет назад, они так и остаются, так и сейчас. И поэтому мы придумали, что это должна быть вневременная история именно по костюму, по персонажам. Поэтому мы придумали, что у нас есть такая вневременная история, плюс какие-то мотивы, восточные мотивы. И мне очень было интересно поработать с новыми фактурами. И у нас, так как это пространство, оно очень тотально, локально терракотовое, то важно было именно подчеркнуть персонажей, и я это сделала цветово. То есть есть, допустим, 4 цвета основных, там черный, бежевый и плюс там, в некоторых костюмах пурпурный. И вот это на протяжении всего спектакля я придерживаюсь этого. Костюмы, они получились, я считаю, что это большая заслуга, в том числе и пошивочного цеха театра Камала, потому что было выполнено большой объем. Также и я сейчас пошивочный цех как бы обозначила, да, и также моя благодарность и любовь к другим цехам, которые создали вот это все, то, что вы сейчас видите на сцене. Шактыйна дулкуландым, бұңаршалы есімде бұлай дулкуланғанды. Чөнки әсәр шакты катлаулы, әсәрнең астары бар, Батулла әйтмешләй. Шуннан соң біраз борчылу болу табигыйдыр да инде. Ләкин менә хәзер премьерадан соң мин җилкәдән йөк төшкән кебек булды. Әлбәттә мин текстын әйтмәйм, текстны башкалар әйтер. Артистлар ансамбле, режиссер эше, ул костюмнар, ул музыка. Бұл бір бүтін спектакль. Мында көрініп тұра бек кішкене кіші кірген, һәм шын көңілден ихлас беріліп эшләгәннәр. Һәм миңа калса халыкка ошады. Ул әлбәттә тиз генә барып та җитмәс кайбер фикерләр. Ләкин менә кайткач уйланырга монда азык бар. Әсәр хан һәм шагыйрьнең тарихы бик күптәннән килә инде. Чөнки Аркаил бу әсәрне моннан һәр ялгышсам дип куркам. Кадәр бер 10, 12, 13 ел бәлки китергән театрга. Һәм менә бүген премьера хан һәм шагыйрь. Ләкин без аның исемен үзгәрттек. Игзәк дип шулай сөйләштек, ризалашты Аркаил. Чөнки игзәкләр темасы гомумән ул минемчә бер кайчан да кызыксынудан туктамаячак. Инде Аркаил турында әйткәндә, бу бит инде аның 3нче әсәре безнең театрда, Галиәскәр Камал театрында. Һәм әйтергә кирәк, беренче әсәрне Сатушкан Сандугачны Марсель Сәлимҗанов куйган иде сәхнәгә. Шуннан соң күпмедер вакыт узганнан соң ул тагын бер яңа әсәр китергән иде. Ул Мөхлисә Буби турында үлеп яратты. Аны Илгиз Зәйниев сәхнәләштерде, сәхнәгә менгезде. Ул бик зур уңыш белән барды. Хәтта Дания Нурлы шушы роль өчен Тукай премиясына лаек булды. Һәм менә бүген Аркаилның 3нче әсәре безнең сәхнәдә. Аның режиссеры Рамил Гараев. Минемчә, гомумән Аркаил ул фәлсәфи әсәрләр яза, һәм гомумән шагыйрь буларак та, проза әсәре язган кеше буларак та, гомумән язучы буларак ул бик тирән һәм җитди
уйлар тудыра. Һәм менә бу спектакльдә, бу әсәрдә дә минемчә уйланырлык, ниндидер тамашачылар белән әңгәмә корырлык әсәр барлыкка килде. Уңышлар премьерага, уңышлар артистларга һәм тамашачыларга.